Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Абдулла Алиш, Ганс Христиан Андерс исемендәге бүләкләр лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Миннуллин. Исәнмесез, Роберт. Исәнмедәне. Роберт абый, менә башта кеше исем өчен эшли, аннан соң исем кеше өчен хезмәт итә башлый диләр. Сезнең исемнәрегез сезгә кайчан хезмәт итә башлады? Шушы сорауны бирер өчен минем бөтен ригадаларымны санап сыккансың икән. Әле барысын әйтмәдем, Роберт абый. Әле бу беренче генә. Чынлап та әле мин Марил Республикасының да атказанган мәдәният хезмәткәре. Әлбәттә инде аның өчен uzun гомер кирәк, зур хезмәт юлы кирәк, зур иҗат кирәк һәм халык арасында популярлык кирәк. Аны яшерен батырын түгел, шулай бит. Шуңа күрә инде аннар инде әлбәттә инде сиңа мөнәсәбәт тә, синең исемеңә дә мөнәсәбәт бөтенләй икенче була дип уйлыйм инде мин. Андый мисаллар бик күп. Әгәр син шушындай сорау биргәнсең икән, миңа карата да нәкъ шулайдыр дип уйлыйм. Шулай да менә беренче хисләрегез кайчанрак барлыкка килде? Менә минем исем мине халыкка таныткан һәм миңа эшли башлады дигән уй килгән вакытлар булдымы? Бу тормыш шул кадәр тыгыз, җитез, ул турыда уйларга вакыт та юк. Минем бөтен гомерем җәмәгать эшләре эшләп узды. Казна эшендә эшләп узды, иҗат белән эшләп узды һәм минем бик күп гомеремнең бер өлеше фақат мәктәпләрдә укучылар белән, студентлар белән, колхозчылар, эшчеләр белән очрашуларда узды. Аларны саны китсәң бик күпкә китәр иде. Инде хәзер инде әлбәттә Роберт Миннуллин дигән исемем бар. Хәзер инде теге син санап киткән исемнәрне әйтмәсәң дә була. Инде исемнәр турында сүз чыккан икән, Роберт абый, менә сезгә әти әнигез биргән Роберт исеме турында тукталыйк әле. Рабит Батулла шулай ук заманында сезнең кебек Роберт исемен йөрткән, шулай бит. Бүгенге көндә инде ул паспортында үзгәртмәсә дә Рабит Батулла булып йөри. Ул татар исеме булмаганга күрә мин бүген аны Рабит итеп үзгәрттем дип, аның фикере шундый. Сезнең бу турыда уйлаганыгыз булмадымы? Үзегезнең исем турында. Ни өчен миңа шундый исем кушканнар? Бу бит татарныкы түгел, андый теләкләр, фикерләр тумадымы? Әлбәттә инде, чөнки мәҗбүр итәләр ул исем турында һәр вакыт уйланырга. Кирәктә дә, кирәкмәгәндә исемгә бәйләнгән мәкаләләр, тәнкыйть мәкаләләре, уйланулар һәр вакыт чыгып тора. Аның исәбе хисабы юк. Электә дә шулай иде, хәзер дә шулай. Инде исемгә килгәндә исем кешегә килешеп торырга тиеш. Беренчедән минем мулла кушкан исем Миңле Роберт. Минем колагыма Миңле Роберт дип исем кушканнар. Минем исем кушканчы башта икеләнгәннәр. Радик дигән исем кушык микән, Роберт микән дип. Һәм килешеп инде Роберт дигән исемне кушканнар. Минем башка туганнарымның да исемнәре минекеннән әйбәт тә кимдә түгел. Мәсәлән, минем олыныкашым Фән исемле. Ул инде миңа калса бик татарча яңгыр дип исәплим. Ул Фәнил, Фәнис кебек исемнәрдән кыскартылган кебек шулай бит инде. Икенчене кашым Рим исемле. Ул шулай кулакка ятышлы, миңа бик күнегелгән һәм бик киң таралган исем дип исәплим мин аны. Сеңлем Люция. Аның каян килеп чыкканын инде барыбыз да беләбез. Аны төрле шәрәк итеп исем кушалар, Люция, анда тагын шундыйрак итеп татарчалаштырып. Төпчегене кашым инде Ким. Мин инде аңа юри шаяртып әйтәм, инде Хакимнән кыскартып ясалган исем инде әйтергә җиңел булсын дип. Аның каян чыкканын ул үзе дә белә инде яхшы. Ләкин хикмәт әлбәттә исемдә түгел. Нигездә исемдә түгел. Әлбәттә инде мин бик матур исемләр йөртер идем бүген, чөнки халыкка билгеле кеше матур исем булса да, ләкин беркемнең дә әйткәне юк, миңа исемең бигрәк ямьсез инде, фамилияң ярый әле исемең дип. Роберт Миннуллин дигән исем ул татарның колагына ятышлы икән, һәр вакыт яңгырап тора икән, ул үзеннән үзе матурга әйләнә дип исәплим. Роберт абый, менә сезнең әйткән сүзегез бар, мин иң беренче чиратта балалар шагыйре дип.
Әлбәттә, сезнең иҗатыгыз киң кырлы. Менә булай дип әйтү, шул ук киң катлам укучылар, әдәбиятчылар, тәнкыйтьчеләр алдында сезнең иҗатыгызны тар кысаларга китереп куймыймы? Комачауламыймы ул сезгә менә сезнең иҗатыгызның глобаль икәнен күрсәтүдә? Минем иҗатымны тар бер кысаларга китереп кертмәй ул. Ләкин менә җәмәгатьчелекнең, бигрәк тә каләмдәшләрнең, тәнкыйтьчеләрнең игътибары нәкъ менә шуңа юнәлә. Мин әлбәттә балалар шагыйре. Зур балалар шагыйре. Һәм талантлы балалар шагыйре. Аны бит мин әйтмәм, башкалар да әйтә инде. Ләкин мин лирик шагыйр. Минем бөтен күңелем, бөтен җаным белән, дөньяга карашым белән әлбәттә мин лирик. Мин аны бер кая да куя алмыйм. Минем яшәү рәвешемдә шул, хәтта озак еллар депутат булып эшләгән чакта да мине шул лириклыгым, лирик күңелем коткарып калды бик күп әйберләрдән. Мин публицист, минем чыгышларым, мәкаләләрем, публицистикамны халык белән шулай ук инде. Җырларны әйткәндә юк инде. Тәрҗемәче мен соңгы елларда бик күп. Ләкин каләмдәшләр мине әлбәттә балалар шагыйрь дип кенә әйтергә тырышалар. Тегеләрен күрмәмешкә салышалар. Әлбәттә инде галимнәр мине тикшергәндә барыбер балаларга тотыналар да, тегеләре онтылып кала. Ул инде әлбәттә жанрларның күплегеннән килә. Мин генә түгел, бөтен кешеләр дә шулай менә. Әгәр күп жанрларда эшләсә әдип, барыбер кайсылардыр онтылып кала. Ул язучысын бик әйбәт тә түгел, ләкин шулай һәм әдип шулай булырга тиеш дип исәплим мин. Кулыннан нәрсә килә, шуны эшләргә дим. Мин мәсәлән соңгы елларда Мыек астыннан гына дигән китап чыгардым. Ул юмористик, шундый шаян бер китап. Мин уйладым да, кемнәрдер бөтенләй талантсыз кешеләр үзләрен юморист дип атап йөртәләр. Берәс мин әйтәм, ничек инде ул алай. Языйм әле мин, булганын чыгарыйм, чынлап та алардан ким түгел минем андай юмор хисемдән инде әсәрләрем. Кешенең кем икәнен беләсен килсә, аңа власть биреп кара диләр. Без сезне беләбез, 90нчы елдан алып, ширик гасырга якын сез югары органнарда, дәүләт советында эшләгән кеше. Власть сезне шәхес буларак, кеше буларак үзгәрттеме? Менә күзеңә карап әйтә алам. Мин тамчы да үзгәрмәдем. Мин шагыйрь булып калдым. Гәрчә үзең әйткәндәй бик югары дәрәҗәле эшләрдә эшләдем. Ул мин гомер буе президиум агзасы булдым, югары советта да, дәүләт советында да, комитетта җитәкләдем, аннары дәүләт совет рәисе урынбасары булдым, комиссия җитәкләдем. Ләкин мин үземне бер вакытта да түрә итеп хис итә алмадым. Беренчедән мин карьерист булмадым. Шулай килеп чыкты. Үзеннән үзе шулай килеп чыкты, чынлап әйтәм. Нишәтәсең, язмыш шулай булгандыр, бәлки холкым әйбәт булгандыр, әйбәт кеше булганмындыр, шулай күргәннәрдер, тәкъдим иткәннәрдер. Аннары бит ул түрәлек чынлап та кешене боза. 90% кеше үзгәрә. Бигрәк тә акчалы түрәләр. Мин инде бәхеткә каршы ниндидер югары дәрәҗәләрдә эшләсәм дә, мин акча тирәсендә булмадым. Акча тирәсендә эшләмәдем мин. Шуңа күрә үземне бик бәхетле хис итәм. Ул чынлап та шулай. Ләкин мине күп очракта әлбәттә шагыйрьлегем саклап калды. Ул күңелне мин бит югары советка шагыйрь буларак билгеле, мәгълүм, популяр шагыйрь буларак килдем. Мин инде үзгәртергә мөмкин түгел иде. Кайберәүләр түрә булгач шигырь яза башлыйлар да шагыйрь булып бирәләр. Ансы бөтенләй икенче тариханың һәм. Мен инде үзгәртергә әлбәттә соң иде. Элек депутатларга рәхәт булган, таяктың авыр башы безгә төште дип язгансыз 1993 елда. Ялгышмасам, сез ул вакытларда югары советта халык депутаты. Ул чорда төшкән таяктан калган изләр җуелдымы, әллә дә сакланамы ул изләр? Беләсеңме, аларның күпесе әлбәттә бөтенесе дә минем менә монда, күңелемдә, йөрәгемдә саклана. Чөнки бик авыр чакларга туры килдек. Беренчедән мин өлгермәгән идем андый югары вазифалар башкарырга. Дөресен әйтәм. Мин әлбәттә телевидениедә баш редакторлык та эшләдем, газета җитәкләдем, ләкин ул минем яраткан иҗат эшем иде. Әйтик,
Сабантуйда яшьченче дә эшлим, шигырьләр язам, мәкаләләр, рәхәт миңа балалар дөньясы белән яшим. 15-16 кеше коллективта. Бу бит сәясәт, революциончыр, кузгалышларчыр. Әйтик, беренче чакырылышта да югары советта кемнәр генә юк иде инде. Кемнәр генә юк иде. Гомер буе бер кайда да билгеле булмаган, бер кашан да күрелмәгән кешеләр бергә тупланды. Аларның һәрберсенең үз фикере, һәрберсенең карашы дөньяга, бәлки еллар буе җыелып килгән ниндидер ачу, нәфрәт, канәгатьсезлек хисе, бөтенесе дә бер коммунистлар да, демократлар да, милләтчеләр дә, бөтенесе дә шунда булды. Эшләргә кирәк. Әйтик, менә мин сиңа әйтәм инде, мин күп очракта сессияга керер алдыннан врачка кереп, нидән кан басымыннан я дару, я укол кадатып керә идем. Чөнки мин сессияның ничек буласын белмәйдем. Миңа сүз бирергә мөмкиннәр, мин чыгыш ясарга тиеш булам, ниндидер сүз анда гомумән инде. Кайсы якка борылып китәсен беркем дә белми. Шуңа күрә ана шул минем әзерсезлегем, ул миңа әлбәттә кыйммәткә төште. Ул соңыннан мин дәүләт советы рәисе урынбасар булып эшләгәндә, мин бит җөрәк белән дә шундый вакыйга килеп чыкты инде. Ул нагрузка, ул бит җөрәккә төшә, шагыйрь йөрәгенә төшә. Шуңа күрә төрле чаклар булды, аларның берсе дә онытылмый. Бәлки әле минем сызып куйган әйберләрем, материаллар, документлар бөтенесе дә папкаларда. Ул кайта мин аларга тотынырга куркам әлбәттә. Ләкин инде бер китап әзерләп ятам, ул депутат чаклар бар иде дип атала. Амин күргәсен барыбызга да. Роберт ай, менә сез әйттегез бит, әзер түгел идем. Ул чорда әле сез генә түгел, күпчелек әзер булмагандыр. Бу мондый кайнар вакыйгаларга һәм мондый депутат эшенә дип әйтергә кирәк. Шулай да сезне сәясәткә кирип китәргә нинди итәргеч булды ул вакытта? Ул гапкады итәргеч. Мин аны әйткәнем дә бар. Мин балалар газетасы редакторы üstüne min әле Сыр балалар фондының Татарстан бүлеге җитәкчесе идем. Ул бик авыр еллар иде, безнең Альберт Анатольевич Лиханов җитәкчебез. Ул менә шушындый вакыйгалар башлангач, ул үзе сайланды Сыр халык депутаты булып, безнең барыбызны да җыеп алып, менә иптәшләр шундый хәл, шундый ситуация булырга тора. Әгәр дә балаларга ныклап ярдәм итәсегез килсә, сезнең кулыгызда депутат мандаты булырга тиеш. Минем бер теләгем дә юк барга. Ләкин үстән кушкач нишлисең? Соңгы моментта мине үзебезнең яши торган Казанның декабристлар урамындагы округка мине соңгы кандидат итеп теркәп куйдылар. Сез поездның соңгы вагонына шулай эләктегез. Бик нык тырышып, теләгем юк иде. Менә чынлап әйтәм, нишлисең инде ул язмыштыр дип. Менә сез әйттегез, төрле катлам, төрле югарылыктагы кешеләр җыелган иде ул вакытта депутатлар арасында. Ул чорда бит әле язучылар блогы бик көчле иде. Беренче чакырылыш депутатларның блог дип инде мин монда шартлы рәвештә әйтәм. Ул вакытта блог дигән сүзләр әле фракция дигән төшенчәләр бик юк. Ягъни сон ягыннан язучылар күп иде, татар язучылары. Менә сез ул вакытта бу бердәмлек бар идеме, ниндидер берләшү язучылар белән милләт тел мәсьәләләрендә сезнең фикерләрегез һәр вакыт уртак булдымы? Нигездә әлбәттә. Нигездә. Әлбәттә инде милләт мәнфәгатьләрен кайгыртуда һәр вакыт бергә булдык. Бигрәк тә беренче чакырылышта. Анда минем каләмдәшләр бергәләп эшләдек. Ләкин инде әкренләп һәркем үз урынын тапты. Роберт абый, менә безнең милләт, безнең татар ул күп төрле, бәлки шуның белән дә бәхетледер. Урал татары, Сибир татары, Астрхан татары, Казан татары, Мишәрләр, Керәшен татарлары диптәрләр дип язгансыз сез үзегезнең 1997 еллардагы бер мәкаләгездә, публицистик мәкаләгездә. Менә без милләтнең менә бу этник төркемнәре белән артык мавыкмыйбызмы микән? Чөнки безне татарны милләт буларак ул бүлгәләүгә китермиме? Чөнки уңга сулга китүләр еш күзәтелә башлады соңгы вакытта. Бик бәхәсле сорау. Син инде бу безнең бәхетебездер дигән, ләкин ул безнең әлбәттә бәхетсезлегебездә.
Беренче караганда татар халкының бийеклеген күрсәтү өчен һәм чынлап та озын гомерле бийек халык булу өчен безнең күп төрле булуыбыз әлбәттә кирәк. Ләкин бит аны бергә тупларга кирәк. Аның өчен шул кадәр көч кирәк. Менә безнең Татарстаныбыз менә 25 ел инде кулыннан килгән кадәр шул вазифаны үтәргә тырыша. Ләкин ул бик бәхәсле рәвештә бара. Үзара галимнәр, үзара фикерләшә генә түгел, сугышалар, сугышу дәрәҗәсенә җитәләр. Һәм чынлап та бик бәхәсле бирләр. Ул фәнди яктан да, икътисади яктан да, рухи яктан да ныклап өйрәнелеп, уртак тел тапканда гына ул безнең эшебез барып чыгачак. Әйтик, Себер татарлары әкренләп үзләрен күрсәтергә тырышалар икән. Алар да хаклы бит. Без дә хаклы. Уртаклыкны табарга тиешбез, әгәр бергәләп яшик дисәк. Кырым татарлары белән дә шулай. Бер караганда без бер халык дибез һәм кирәк чакта, кирәкмәгән чакта ул бөтенләй икенче халык, ул безнең бер тамырларыбыз бер түгел дип әйтүчеләр дә бар. Шуңа күрә монда инде бәхәсләр бар һәм бәхәсләр булырга да тиеш. Ләкин галимнәрме, социологлармы, гомумән уртак бер ниндидер бер үзәк булырга тиеш, татарларны бөтен яктап тикшереп һәм берләштереп, шул чакта гына без үзебезнең теләгебезгә ирешергә мөмкин. Менә сезнең авыздан яңгырады, без татарлар бийек халык дип. Әлбәттә бу сүзләрне без югары трибунадан да ишетәбез, яратабыз бу сүзләрне әйтергә, бигрәк тә ул теге язучылар авызыннан еш ишетелә. Чынлыкта исә без чыннан да бийек халыкмы? Яисә бу сүзләр күп очракта пафос өчен генә яңгырыймы? Минем мыек астында гына дигән китабымда бер җөмлә бар. Biz büyük халык түгел, biz büyük халык дигән. Әлбәттә без büyük булганбыздыр. Тарихта, чөнки ничә гасырлар буе без дәүләтләр тотканбыз, büyük булганбыз, ул турыда сүз дә юк. Ләкин без хәзер инде элеккедән килгән традиция белән генә әйтәбез, без büyük халык дип. Әлбәттә без бөтенләй беткән халык түгел, артта сөйрәлә торган безнең үз урыныбыз бар. Рәсәйдә dünya күләмендә ул турыда сүз дә юк. Ләкин бит объектив бәядә бирә белергә кирәк. Мәсәлән, Мәскәү өчен, федераль хакимият өчен без кем? Без башкортлар, марыйлар, комилар, якутлар, чуашлар белән бер статустагы халык. Без аннан бер кая да китә алмыйбыз. Без әлбәттә аерылырга тырышабыз. Беренче урынга һәм күп очракта барып та чыга. Ләкин Мәскәү өчен без башкалар белән бер рәттән. Biz әллә инде нәрсәләр дәгъва итсәләр дә, безнең бөтен дәгъвабыз без элек дәүләт тоткан халык дип тотынабыз. Тотканбыз әлбәттә, ул турыда сүз дә юк. Ләкин бит бүгенге халат бар, бүгенге вазгыять бар, аннан бер кая да китә алмыйбыз. Аның өчен әлбәттә бөтен яклап та менә татарны топлауга нинди чаралар кирәк. Мәскәү белән мөнәсәбәтләрдә дә шул ук. Мен инде монда әлбәттә ике арадагы шартнаманы күз алдында тотам. Шартнама дигәннән үзеннән үзе килеп чыкты. Бу ел безнең җәй айларында, июль башында шартнаманың бит инде вакыты чыга. Әлбәттә. Кайбер сәясәтчеләр, җитәкчеләр авызыннан федераль дәрәҗәдә шулык Жириновский авызыннан, шулык безнең президентның тулы вакалатлы вәкиле Бабич авызыннан да чыкты. Шартнаманы узайту ул үз максат түгел, аның кирәге юк. Барысы да безнең Россия конституциясендә инде билгеләнгән дип. Сезнең фикерегез бу мәсьәләдә? Беренче шартнаманы, икенче шартнаманы төзегәндә дә, язганда да азмы күпме мөнәсәбәтем булганга күрә әйтәм, ул безнең өчен һич шиксез кирәк. Әгәр дә без Татарстан икән, Россия Федерациясындагы бер республика икән, һәм безнең электән дәүләт тоткан халык икән, һәм икенче урында торган зур санлы милләт икән, һәм соңгы 25 ел эчендә без үзебезнең республикабызны, үзебезнең дәүләтчелегебезне тота ала торган зур халык икән, мен монда татарны гына күз алдында тотмыйм, башка халыкларында Татарстан гражданнарын әйтәм. Ул һич шиксез булырга тиеш. Ни өчен булырга тиеш? Бу бит безнең өчен генә кирәкми. Ул
Мәскәү хакимияте өчен дә кирәк. Әгәр дә безнең республика иң алдынгы рәтләрдә бара икән, аның президенты дөнья күләмендә ислам дөньясы белән турыдан-туры эш алып бара икән, һәм Россия президенты исеменнән алар бит безгә вәкаләттә бирергә тиеш. Вәкаләтсез безне чит илдә аңламаячаклар. Алар бөтенесен дә белеп тора. Мәскәү хакимиятының Татарстанга, татар халкына мөнәсәбәтен, безнең президентка, гомумән безгә мөнәсәбәт бөтен яклакта инде. Шуңа күрә бу һичшиксез булырга тиеш дип уйлыйм. Әгәр дә без озын айтмасак, өченче шартнама булмаса, biz нәрсә дип әйтим, рухи яктан һәм зур җиңелүк дип кабул итәчәкләр. Һәм безне яратмаган башка өлкәләр, хакимияттә утырган кайбер шундый безне яратмаучылар бәйрәм итәчәкләр һәм без аны яңадан кире кайтарып ала алмаячакбыз. Булсын ул формаль рәвештә булсын. Анда әллә инде вәкаләтләр дә булмасын, ләкин шартнама дигән сүз һәм ике президентның кулы куелган ул кагаз ул булырга тиеш. Менә Дәүләт Советында тел, мәдәният, милли мәсьәләләр буенча 1995-2000 елларда сез комиссия рәисе. Бу еллар инде шаукымлы еллар. Менә бу мәсьәләләрдә сез контрольдә тоткан дип әйтик. Нинди каршылыклар зур иде, кайсылары зур иде, кайсылары истә калды ул шул каршылыкларның? Ул вакытта әле милли хәрәкәт үз көчендә иде. Һәм безне яратмаучылар да бик күп иде. Нәкъ менә мин комиссия рәисе булган вакытта бик күп законнар кабул иттек. Шуларның берсе дини оешмаларга кагылышлы закон иде. Ул әле Рәсәйдә дә юк иде. Без аны бик озак эшләп һәм бик файдасы булды дип исәплим, чөнки ул вакытта дини хәрәкәттә, дини оешмаларның үзара мөнәсәбәтләрендә котышкыч, катлаулы һәм аңлашылмаган әйберләр бара иде. Закон чыккач барыбер үз тәртибенә керде. Шундый әйберләр ул бик файдалы әйбер булды дип исәплим. Ул бик каршылык белән кабул ителде. Ул законга каршы чыгучылар депутатлар арасында бик күп булды. Ләкин без уртак тел таптык, алар белән киңәштек, неттек, бөтен конфессиялар белән дә сөйләштек һәм без аны кабул иттек. Менә андый әйберләр яш булды ул вакытта. Хәзер инде андый әйберләр юк дип исәплим. Роберт абый, сезнең парламентта эшләп калу мөмкинлеге һәм теләге бар идеме әле? Һәм әллә инде сез булды, җитте, миңа китәргә вакыт, мин киттем дип саубулашып чыгып киттегезме? Бөтен депутатлар да депутат булып үләргә димәгән бөтен кешегә дә. Шулай битен. Булай да озакка китте. Һәм үземнең китәсемне мин 5 ел элек алдан белә идем. Чөнки шундый сөйләшү булган иде. Мин инде аңа әзер идем. Әлбәттә инде депутатлык эше үлә торган эш түгел. Әле эшләргә дә була иде, башкалар да эшли, ләкин бер нинди дә мин авырлык кичермәдем. Аз гына инде күнегү авыр була башта, ул бит инде башка тормышка. Җирдән торып чыгып китәсең, анда төнлә генә кайтасың, ә монда үз көеңә яшәүнең рәтен табу да кыенрак икән башта. Җайлыга өйрәнү шулай кыен әйбер. Ләкин андый кыенлык булмады. Дөрес, мин эш турында шул китәр алдыннан бер уйланып алдым. Дөресрәге, ул чакта Татмедиада Ирек Миңнәхметов эшләде. Роберт абый, сез депутатлыкка бармыйсыз икән, килеп чыгыгыз әле, сөйләшеп утырыйк. Нинди эштә эшлисегез килә, сезнең берәр эш тәкъдим итикме сезгә дип инде. Мин бер вариант әйттем анда. Миңа инде чиновниклар эше кирәкми бит инде. Бездә бер журнал җитми, мин әйтәм. Ул әйтик иностранная литература, дружба народов кебек тәрҗемәләрне генә чыгара торган бер журнал. Әгәр шуңа булдыра алсагыз, мин әйтәм, мин аны оештырып җибәрергә булдыра алам, чөнки бүгенге көндә нәкъ менә шул җитми безнең әдәбиятыбызны үстерүгә, телебезне үстерүгә һәм башка әдәбиятлар белән элемтәләрне булдыруда. Чынлап та шундый инде. Хәзер инде ул азмы күпме кузгалып китте. Ләкин
сөйләшүдән соң берничә көннән ирек китеп барды башка эшкә. Мине чакыручы булмады һәм мин үзем дә бармадым инде әлбәттә. Һәм хәзер уйлыйм, ой, акыллы булган микәндер эшләгән микәндер. Хәзер инде мин бу яшымда анда оештыручылар белән авыррак булыр иде. Чөнки терәктә булмаса анда ярдәм итүче дә булмаса. Абылай мин үземне бик әйбәт хис итәм, эш күп шул кадәр. Мәсәлән, мин соңгы елларда гына 2 тәрҗемә китабы чыгардым. Аларның икесе дә казак шагыйрьләре. Мин казакча өйрәнгән 2 өйрәндем. Һәм 2 бөек шагыйрь үзем өчен ачтым һәм укучыларым өчен дә. Ягъни иҗатка күбрәк вакыт калды. Үз эшегезгә, күңелегезгә якын төште. Аннар бер генә бар, әлбәттә, элекке гадәт белән инде мине я тегендә чакыралар, я монда чакыралар. Аларга кирәк әлбәттә, ләкин минем яшьтә инде авыррак була башлаган икән, чөнки ул бит бер җиргә барам дисәң, ул көнең уза. Аңа барар яктан әзерләнергә кирәк, матур итеп киенергә, кырынырга, әзерләнергә, нәрсә сөйләргә, шулай формада тотарга кирәк. Булай үз көеңә генә яшисе килә инде. Андый моментлар бар әлбәттә. Башкортстанның Татарстанга терәлеп торган Илеш районында туган Роберт Миннуллин шундый дәрәҗәләргә җитәрмен дип уйладым икән. Балачакта хыялы кем булган Роберт Миннуллинның? Андый хыял булмады. Мин умартасы булырга хыялландым. Чын мәгънәсендә. 8нче классны бетергәч, мин Уфада сәүдә кулинар училищесында 2 укыдым. Шулай килеп чыкты. Баш бала инде, каядыр укырга кирәк, 9нчы класска барасы килмәй, әнкәй каяндыр газетадан белдерү күреп, менә улым каралы укып кара. Аннары җибәргәндә инде күз яшьләре белән тамагыңда тук булыр, өстеңдә бөтен булыр, үз-үзеңне карарсың. Әйбәт һөнәр бит дип инде. Әгәр бик тырышсаң, инде бер ресторан директоры да булып куярсың дип минем күңелне күтәргән булды инде. Һәм менә шул минем күңелдә ничектер калды һәм шунсы кызык, менә бу ел битендә Юнус Әхмәтҗановның тууына 90 ел. Бу ел Юнус Әхмәтҗанов елы. Бөтен дөньяда татарлар булган җирдә һәм күңелдә калгандыр инде күрәсең. Мин аңа багышланган китап эшләп чыгардым. Аның юбилей көненә. Ул чынлап та безнең бөек кулинарыбыз, ашсыз устабыз. Менә балачактан килгән ниндидер берне мине тартып һәм менә әле конкурс булды беренче көнлек кенә. Мин анда жюри әгъзасы булып, ашларга бәя биреп утырдым. Чын мәгънәсендә инде тәмлене яратабыз бит. Аера беләбез тәмле белән тәмсезне. Шулай да ни өчен укып китмәдегез? Кире кайтып китәргә нидиләр булса? Ул фақат әнкәйне, туганнарны, авылны сагыну хисе генә. Ностальгия, ул җирсү, кутышкыш менә инде анда бер апаларга урнаштырдылар, тулай торак юк. Ул гаҗәп көз көне, ул табигатьнең иң теге үзе дә җылак чагы, кешене дә җылата торган чак. Мин түзәлмәдем, җылай кайтып киттем. 8-не бетергән җегет бит инде, үсмер бит инде. Шуннан мин колхозда ул елны инде бөтен колхозның бөтен эшен. Колхоз дигәндә минем колхоз кенәгәсе бар, колхозник кенәгәсе бар. Мин балачактан ел сайын анда күп малгам җәйкеннәрен барсы да бар. Мин трудодиннәр язып бар, бөтенесе дә бар. Бөтенесе дә бар. Документ. Роберт абый, сезнең әтиегез авылның иң оста гармунчысы булган. Базарга сыер сатырга киткән җиреннән сыер саткан акчага гармун күтәреп кайткан. Сез бу вакыйгаларны, бу хатирәләрне әле истәме, хәтерлисезме? Ничек булды ул? Һәм аның гармунда уйнау сәләте гаиләдәге балаларга күчтеме? Әнкәйнең кычкырып елаганын гына хәтерлим. Әткәй гармун алып кайткач. Чынлап та ул бөтенләй башка бер көткән. Әткәйдә күрәсең шундый бер романтик, бер музыкальный бер ни булган, нишәтәсең инде алып кайткан. Аның гармун уйнаганы хәтерлим мин. Үзләренең сөйләгәненә караганда, мине чанага утыртып, туйларга, мәҗлесләргә алып баралар иде, гармун уйнарга дип инде. Әткәй иртә мәрхүм булды. Ул гармун безгә калды. Ул хромка икерәтле. Мин бик тырышып өйрәндем дөресен әйткәндә.
Айрат исемле күрше малай бар иде, ул бик матур уйнайды, ятим малай инде ул. Күңеле тулы моң булгандыр күрәсең. Ул мине өйрәтте төймәләргә саннар язып чыгып инде. Бик тырышып өйрәндем, әнкәй бер вакыт туя башлады. Улым, син башка көй белмисеңме дип тә җибәрде. Шуннан инде аның алдында уйламас булдым. Ләкин күңелдә бар калды, баянда уйнарга да өйрәндем. Хромкада да уйныйм, әлдә уйныйм. 2 хромкам бар. Күңелдә калган инде шул. Әткәйдән калган моң шул яшәтә дип уйлыйм. Менә сезнең әнкәйләргә багышлап, әнкәйләр турында язылган җырларыгыз бик күп. Сез ул җырларны, ул шигырьләрне язганда һәрвакыт үз әниегезне күз алдында тоттыгызмы? Әлбәттә. Аның язмышын үзең беләсең инде. 5 бала белән ятим калган, безне ничек үстергәнен, ничек тырышканын, ничек безне ашатып эчерткәнен, ничек яшәгәнен бөтенсе дә күз алдында бит инде. Шуңа күрә аны кызганып, аны яратып, хөрмәтләп барсы да әнкәйдән әлбәттә инде ул. Бөтенсе дә менә шен күңелдән әйтәм, барсы да алар әлбәттә әнкәйгә багышланганнар ул шигырьләр. Мин монда Казанга укырга килгәч язылган иң беренче шигырьләрнең берсе әнкәй дип атала. Ул җыр булып китте бит инде. Аннары олгайгач та инде ул картайгач та шигырьләр яздым. Ләкин минем әнкәйләр темасын шулай ук тәнкыйтьчеләр, каләмдәшләр артык күпертәләр. Һәм халык та шулай уйлый. Янәсе мин иң күп әниләр турында язучы. Минем бөтен иҗатым әниләргә генә кайтып кала качакта, алар күзлегеннән караганда. Һич тә улай түгел әлбәттә. Мин аны карадым да, җыеп та, чынлап та шулай микән дип. Улай ук түгел. Миннән күп язучылар да бар. Җырларны хәзер кем иремеш ул әниләр турында яза, шулай бит инде. Ләкин хикмәт бөтенесе дә мин нәрсә язам, халык күңеленә кирип бара. Ул нәкъ менә үземнең әнкәемә багышланган өчендер дип уйлыйм. Ул кемне абстракт теге уйлаулар белән язылган түгел, үземнең әнкәемә багышланган. Менә әнкәй җыры турында сез искәртеп үттегез. Ул инде безнең бала чакта җырлап үскән җыр, шулай бит әнкәй безне синнән алып кайткан. Мин шушы җырны җырлаганда сүн сүзен аңлап бетермидерим. Бәлки аны аңлатучы да булмагандыр. Мин дә үзем дә сорамаганмындыр. Нәрсә ул сүн? Шуннан еллар уза торгач кына сүннең җылга икәнлеге төшендек. Аның мәгънәсе шунда балалар бит әти-әнине аптырата, мине каян алып кайттыгыз дип. Кемдер әйтәнде, кәбистәдән ди, сине ләкләк алып килде. Шунда уйлап куйдым. Роберт абыйлар ягында балаларны сүн елгасыннан алып кайттык дип әйттеләр микән әллә дип. Бу чыннан да шулаймы? Әлбәттә инде. Әлбәттә, ул бит мин уйлап тапкан образ түгел. Ана үзең дә әйттең. Ул төрле халыкта төрлесә кем ләкләк алып кайта, куядан алып кайталар, куя җылгадан. Шулай бит инде ул фольклорда, ул мифларда, ул халык традицияләрендә сакланган, мин аны кулланганмын әлбәттә һәм бик урынны һәм бик вакытта кулланганмын дип исәплим мин аны. Һәм бик табигый яңгыр, әлбәттә башта инде аны кабул итмәүчеләр дә булды. Мин аны күп тапкырлар сөйләгәнем бар. Радиода аны 3-4 ел яткырдылар, бәлки 2-3 елдыр инде. Сарапа мине асылланып бетерде. Ул бит синең дә җырың бар инде, сөйләш. Җырлатсыннар дип. Аны инде Әлфия Павзалова җырлады, Зөһрә Сахабиева. Ул чынлап та ул вакытта иң беренче җырдыр ул. Менә ниндидер бер интим хисләр, нәкъ менә әнкәйгә багышланган булганга ул бит 5 бала сөннән алып кайткан, бөтенесе дә конкрет бит анда, бөтенесе дә күз алдына килә торган, һәркемгә кадерләй берләр. Аны инде без 3 бала үстек дип тәзерләүчеләр булды, 4 дип тәзерләүчеләр. Һәркем үзенең гаиләсенә яраклаштырды. Ул җыр димәк әйбәт барып чыккан инде. Шулай бит. Бу җыр шәхсән минем үзем өчен дә якын, Роберт абый. Беренчедән минем әтиемдә гармончы. Бездә 5 бала үстек гаиләдә. Шулаймы? Шуңа күрә менә бу җырны җырлаганда ул нәкъ менә Роберт абый бу җырны безнең гаиләгә, 5 балалы гаиләләргә багышлап язган шикелле. Бәлки без бу җырны искә төшербез икебез. Мөмкин булса.
Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сен суында юган иң элек. Бишек җырын җырлап төнләр буе, без үскәнне көткән тилмерлеп. Biz биш bala үстек әнкәй белән, тик үсмәдек иркә кочакта. Без әнкәйнең биш шатлыгы булдык, биш кайгысы булдык кайчакта. Искиткеч җырлаттың бит менә. Роберт абый, бу әйтәм бит, халык, менә әйтәләр бит, халык җыры исеме белән кирип китә. Аның шагыйрендә, аның композиторында онталар, менә халык исеме алган җыр, ул чын мәгънәсендә теге танылу алган чын җыр дип әйтергә кирәктер. Рәхмәт шушындай матур сүзләрең өчен. Безнең туры килә икән язмышлар да шулай. Чынлап та шушы җыр мине популярлаштырды да. Нәкъ шушы җырдан башланды. Роберт Миңнуллин дигән исемнең халык арасында танылуы. Балалар шигъриятендә балалар белән өлкәннәр арасындагы катлаулы проблемаларны яктыртучы шагыйрь итеп сезне таныдылар. Алар арасында менә балалар белән аталар арасындагы ул проблема бит инде безнең мәңгелек, ул урыс әдәбиятында да теге шагылып килде, проблема отцов и детей диделәр. Бүгенге көндә балалар белән аталар арасында нинди проблемалар ачык шагылып ята, һәм алар замана үзгәрү белән аларның эштәлеге үзгәрәме? Ул әлбәттә эштәлек үзгәрмәй инде ул. Аның формасы гына үзгәрә. Чөнки яшәеш нык үзгәрә. Ата-аналарның роле шул килеш кала, ләкин аларның мөмкинлекләре үзгәрә. Һәм балаларның шулай ук мөмкинлекләре. Элекке мәктәп белән хәзерген чагыштырып булмый. Элекке өйдәге вазгыять белән хәзерге белән чагыштырып булмый. Без бөтенләй икенче дөньяда яшибез. Хәзер ни өчен безнең татарда да, ул урыста да шулай балалар әдәбияты бәләкәйләнеп калды. Чөнки безнең балалар язучылары дөньяга яра алмыйлар. Шул кадәр кинәт үзгәреш, ул элекке классик әдәбиятта юк булар барсы да. Элекке язучыларда, шагыйрьләрдә юк. Алар бөтенләй башка дөнья турында язганнар. Әлбәттә, гомум кешелек кыйммәтләре алар саклана ул турда, ләкин бит шагыйрь иңелек формасын табарга тиеш. Форма табарга тиеш, менә шушыларны әйтә белү. Әйтик, компьютер алдында утырган балага нинди шигырь язарга кирәк? Ул бит бик катлаулы. Анда компьютерда булырга тиеш, анда мин белмәгән, минем тел әйләнмәгән, әйтә башласам телне сындыра торган терминнар булырга тиеш. Компьютер уеннары. Уеннар, алар барсында белә. Мин белмим. Тырышсам да булмый. Шуңа күрә, менә бүген әлбәттә балалар өчен язу искиткеч авыр. Искиткеч авыр. Без традицион шигырьләрне әйбәт язабыз, ул турда сүз дә юк. Ләкин менә бүген баланы ничек алдаларга, Ичке дөньясын аңларга, аңлап, һәм аны ничек тартып чыгарып, шигырь рәвешенә китереп, аның үзенә укытырга, тыңлатырга. Менә ул бик авыр мәсьәлә. Мин ул турда күптән уйланган һәм менә соңгы елларда бик аз язам. Табып булмый. Шималы бар, малы юк. Малы юк. Менә формага китереп булмый. Менә шуңа күрә инде безгә нык уйланырга кирәк. Ул бәлки теге балалар дөньясы бик киң бит инде ул. Компьютерында файдаланырга кирәк, анда телевизорында файдаланырга кирәк, китапны да бөтен формаларны менә кайбер кешеләр әйтә инде. Ну, аудио китапларны инде укымыйм фәлән, укымый булдыра алмыйбыз без аны. Укырга туры киләчәк безгә дә, ләкин алар ничектер параллель булырга тиеш. Менә минем үземнең оныклардан беләм, аларга әлбәттә китап кирәк. Алар бүген аларны китап укытмасаң, алар иртәгә укымаячак. Шуңа күрә ул китаплар әлбәттә бай булырга тиеш, матур булырга тиеш, эчтәлекле булырга тиеш. Гомер буе онытмаслык китаплар булырга тиеш. Кызганычка каршы күп мәгънә әйбәт китаплар чыгарсак та, алар беренчедән аз.
Икенчедән, алар барыбер шул ук Шәүкәт Галиевны, Роберт Миңнуллинны, Барый Рәхмәтне генә укыйлар татар телендә. Ә безгә менә бая әйтеп киткән дөнья классикасын, бүгенге дөнья балалар язучыларының да әсәрләрен татарча укытырга кирәк. Ә ул бик зур эш, аның өчен тәрҗемәчеләр кирәк, шагыйрьләр кирәк, һәм нәшриятлар кирәк, бөтенесе дә инде бергә эшләгәндә генә була. Ә булай үзең генә тырышып бер нәрсә дә эшләп булмый. Инде без аны өлешчә кузгалткан идек. Мин хәзер сорау бирәсе теманы. Сез бит инде заманында Татарстанның балалар фондын җитәкләгән кеше. Ярдәмгә мохтаҗ балалар, алар элек тә булган, хәзер дә бар, бик күп. Бәлки барсына да ярдәм итеп бетерү мөмкинлеге дә юк. Менә шуларны күреп, барсына да ярдәм итеп бетерү мөмкинлеге булмаганлыктан сезнең йөрәк әрни идеме? Беренчедән, балалар фондына килгәч, мин бөтенләй икенче дөнья ачтым. Безнең балалар әдәбиятында андый тема, ятим балалар темасы, гомумән мохтаҗлар, гарипләр, инвалид балалар турында гомумән бер дә юк иде. Ул урысныкында да шулай, безнекендә дә шулай. Миңа шок булды дөресен әйткәндә. Безнең белән рәттән параллель рәвештә шундый дөнья бар. Алар бик күп. Республикада әллә ничә иде алар. Әле ябыклары күп. Беркем белми торган. Матбугатта беркем язмый ул турда. Телевидениедән күрсәтмиләр. Әйтерсеңләр, бездә бөтенесе дә алдагыл, алар юк. Чынлап та, менә без үскәндә, без яшь чакта урамда инвалидларны бербезендә күргәне юк иде. Мин инде элекке сугыш инвалидларын күз алдында тотмыйм, аны башкаларын инде. Менә шуннан инде мин, әлбәттә, минем күңел үзгәрде. Күңел үзгәрде. Ул 80нче еллар ахыры иде, 90нчы еллар башы. Безнең балалар фондының төп максаты җәмәгатьчелекнең игътибарын юнәлтү иде. Бу проблеманы калку итеп чыгару. Өлкә комитет дәрәҗәсендә, хөкүмәт дәрәҗәсендә без азмы күпме эшләр эшләдек дип уйлыйм. Чөнки ятай бер иде. Әйтик, хәйрия дигән сүз, ул шәфкатьлелек дигән сүз сүзлекләрдә дә юк иде. Алар буржуаз калдыклар дип әйтәләр. Андай бер юк бездә дип инде. Шуңа күрә әлбәттә авыр булды, ләкин яңа әйберләр тырыша әйтик, гаилә йортлары булдырдык без. Менә әлдә алалар бит хәзер үзләренә тәрбиягә алалар. Без хәзер бөтенләй икенче дөньяда яшибез. Шәфкатьлелек дигән әйбер республика күләмендә хәзер аңлау табылды. Әйтик, Әсхат Галимҗанов минем күптәнге дустым, урыны җәннәттә булсын. Без балалар фондында бергә эшләдек. Мәскәүләргә без бергә йөрдек шундый монда. Ул чакта аны оешмаларга, министрларга якында җибәрмиләр иде. Без хатлар язып, җитәкләп аны кертеп, хәзер ул бердән бер кеше Татарстанда үзе исән вакытта һәйкәл ачылган. Әлбәттә, безнең беренче президентыбызга зур рәхмәт. Ул үрнәк күрсәтте һәм башкаларга да үрнәк күрсәтте. Ул бик кешеләрне эшли торган. Беренчедән Әсхат абый үзе дә бик кеше, һәм безнең Метим Шәриф үзе дә әлбәттә. Алар бер-берсенә бик лаеклы кешеләр. Инде кабаттан шигърият дөньясына әйләнеп кайтыйк әле. Менә минем шәхсән үземә күптән түгел бер шагыйрьнең иҗат кичәсен карарга туры килде. Әлбәттә, аның каләмдәшләре дә килгән иде. Алар да сәхнәгә чыгып үзләренең шигырьләрен укыдылар. Мине гаҗәпсендергәне шул булды. Аларның шигырьләре шул кадәр музыкада милизм дип бит әле. Менә шул кадәр бормалы, сырмалы, андагы аллегориялар, чагыштырулар, образлар, хәтта шигырьдәге фикерне тотып бетерүе кыенрак. Бу чын шигырь шулай булырга тиешме? Яисә бу шундый замананың шундый бер шаукымы, ул элек тә бар идеме? Шагыйрьләр махсус шуңа омтыламы, яисә уларның чын күңелендә менә шундый шагыйрь буламы? Беренчедән, шигърият күп төрле булырга тиеш. Әлбәттә. Һәр бер шагыйрь үзенчә язарга тиеш. Ләкин мәктәпләр бар, юнәлешләр бар. Мин үземне әйтик, Такташлар, Тукайлар мәктәбенә дип исәплим. Мин алардан өйрәндем язарга. Башкортстанда Әнгамат Набаев минем остазым һәм дустым. Алар халыкка якынрак.
Алар да беренче карашка бар да гади кебек. Ләкин шул гадилек укучының күңеленә шул кадәр кереп урнаша, алар шушындай шигъриятны яраталар. Ә инде әдәбиятны үстерү өчен әлбәттә катлаулы шигърият та кирәк. Ул Европадан килгән инде 60-нчы елларда безнең бүгенге халык шагыйрьләре инде аларны бер тапкыр сынап карады. Һәм шактый уңышларга ирештеләр, шауладылар, гөрләделәр. Ләкин әкренләп алар барсы да яңадан кайта башладылар традицион шигырьгә. Ул әлбәттә метафоралы шигырьләрдә булырга мөмкин, образлы шигырьләрдә бөтенесе дә булырга тиеш. Ләкин минем иманым камил, әгәр сине укучы укымый икән, яратмый икән, ул барыбер Ничек кенә төрсәң дә ул барыбер инде әйбәт шигырь була алмый дип исәпләйм инде. Ләкин төрлелек булырга тиеш. Менә мин әлбәттә менә әйттем бит бая казак шагыйрьләрен тәрҗемә иттем дип. Алар элекке шәрык традициясеннән җирак китмәгәннәр. Аларның формалары сакланган, бөтен образлар системасы сакланган. Без әзрәк җиңел юлдан киткәнбез. 4 юллык шигырьдә 2 рифма инде безнең. Бик җайлы бит инде. Минем үземә дә әйтәләр, мин бик теге җаваплы киләм шигырьләргә. Ул ювелирларча эшләмәсә, мин күңел колагым әзрәк нитсә, сагайса, мин аны кат-кат эшлим һәм җиренә җиткерәм инде. Мине такмаклар язучы диләр инде. Мин аңа һич кенә дә каршы түгел. Такмак дигәннән халык җырларында шундый такмаклар бар. Аны бер шагыйрь дә яза алмый. Шундый такмаклар язсыннар иде алар, мине тәнкыйтьләгәннәр инде. Шуңа күрә мин мәсәлән бүген белән яшим. Минем укучыларым бүгенге. Мин алар өчен язам. Әгәр алар ярата торган шигырьләр язалсам, әлбәттә мин үземне бәхетле шагыйрь дип исәплим. Гомумән минем бүген бик әйбәт чорга туры килде. Китап укый торган, шигырь ярата торган бүген мине ничә бүген бит инде алар хәзер инде мин әдәбиятта, шигъриятта 40 елдан артык эшлим. Шуңа күрә инде менә әле дә булыр дип уйлыйм. Бер генә мисал китерәм. Татар-информ минем бер шигыремне социаль челтәрләргә таратты. Мин шок каттым. Мин яңадан популяр шагыйрьгә әйләндем. Шул бер шигырь аркасында. Миңа кемнәр генә шалтыратмады. Минем үземнең бөтен телефоным тулды шул шигырь белән. Әллә кайлардан инде менә декабрьдә җибәргәннәр яны. Әле һаман җыри һәм һаман аның яшәгәнен күрәм мин. Ул ничә 100 меңгә җитте бугай инде бөтен илләрдә инде. Файдаланырга кирәк. Без ялкаулар бит. Мин үзем дә ялкау кеше. Интернетны файдаланырга кирәк, әлбәттә. Менә телевидениегә зур рәхмәт. Шигърият үз урынында. Аны халык ярата, аны теге кимсетергә ярамый менә шигърият инде ул нәрсә инде ул дип. Анда әлбәттә төрле шигырьләр бар, төрле шагыйрьләр. Анда сөйләп алсаң да әйбәтрәкләрне әйбәт булыр иде. Ләкин факт бу бик әйбәт бер телевидениене җанландыра торган, ниндидер сафландыра торган бер әйбер ул, аннан ваз кичәргә ярамый һич кенә дә. Роберт абый, сезгә җырчылар әлдә булса киләләрме, җыр текстлары сорап, һәм менә заказга язган дип әйтик инде, шигырь белән ирексездән туган шигырь арасында аерма бармы һәм булса ул нәрсәдә? Бар әлбәттә. Ләкин профессионал икесендә язарга тиеш. Әгәр син мастер икән, оста кеше икән, синең бөтен осталыгын күрсәтергә тиеш. Ягъни аның заказга язылганмы, ирексездән чыкканмы, ул аерылырга тиеш түгел. Тиеш түгел. Аның бит авторы мин, Роберт Мингулин бит. Аны бит халык шундук сизәчәк халтур иткән монда. Бу аныкы да булмаска. Ә минем менә күпме кешеләр әйткәне бар инде, якыннар да, бөтен уйламаганнар да җыр тыңлый башлыйлар. Бер куплетны җырлап бетергәнче бу Роберт Мингулинники булырга тиеш. Диләр һәм чынлап та шулай була. Ләкин соңгы вакытта минем стильне, минем образларны, минем шигырь юлларын турыдан-туры кабатлаучылар бик күбәйеп китте. Ул минем кайфны төшерә әлбәттә, чөнки әйтик, минем бер шигырем бар, кыска гына инде ул булай бетә. Яратам бетте китте. Ул инде әллә кышан китапта чыккан. И тыңлыйм, ниндидер җыр бара. Не припев бетә, яратам бетте китте, яратам бетте китте. Ул бит инде урлашу дигән сүз. Ул алай ярамый бит. Әйтик,
Benim tağım bir jerim var, аны şulay özerleyler. Bulası bulgan indi dep baram benim her bir kupletden. Ýaly kuptan togultyndy, bulası bulgan indi dep jerlap ýatarlar, bir nerse bolmaýan gibi endi. Bir näse bolmaýan gibi bulası bulgan. Özlerini kitip jerleyler, ol alay bulurga teýişdi ol albatta. Endi zakaz, nu nişesin indi. Gil kir qagypda bolmaýby. Bik ýakyn kişiler goşakda endi soruýlar indi. Men endi bulay da soruy şagir edip kimsetirge tyrşyşylar boldy bitinde diýme. No bik ýakyn kişi soragaç niýe ýazmaska eger goluňa kile eken, äli ol ýazarga bir sebep de bola bitinde. Eýwet, normal motor şeýir ýaky jer tusa endi bütün halykka da baryp jiter. Şoňa görä men anyň birnini kıyınlygyn, oňaýsızlygyny duýmaým, ýazarga kerek eger. Sen professional şagir eken. Bäxetli kişi şagir bula almıyor digensiz. Siz bir tane şagirinin de nindi, halyk şagiri. Şuluk wagtda siz bäxetsiz kişi. Bäxet düşünçäsin bütün kişige de bererler sorawna. Any bir kimde anlatyp berelgeni ýok. Ol muhabbet kebek, başga hisler kebek, ol şonday düşünçä. Äýtik şuluk baýlyk bilen çağıştırgan mümkin. Şuluk mollyk bilen, muhabbet bilen tagyn nerselerdir. Bäxet düşünçäsi ol uýlandyra turgan aýbyr elbetde, lakin ol wagtly aýbyr bitinisine. Bäxetli mezgiller bola, ilenişkäs, gaşyk bolgaç, şäp bir şeýir ýazgaç, senden de bäxetli balalar togaç, anyklar togaç, ol bäxetli minutlar bolup turga tiýiş. Äýinde gumuman men bäxetli dep zirleýler gaýbirewler eýmeder. Ol külküge eýlenädir. Nişik bäxetli bolarga mümkin? Sen motor etip men bäxetli dep şagyp zirleýsiň, işikden kapkadan çykka seni mene munday problemalar kete, sen elleýinde turmuşlar kete şulay bitinde. Ol gumuman bäxet degen aýbyr ol ýaşaly bitkenden soň bütün öz gumryňny kişirgenden soň başyňdan bir analizlagandan soň äýtirge mümkin. Turmuş menim baryp çykdy. Bäxetsiz şaklarda boldy, bäxetli şaklarda boldy. Men bek kanagat diýerge mümkin. Ol köp kişi şulay aýtadyr da görüs. Robert abi, bik zor rahmat sizge. İjatyňyz soýykmasyn, isänlik, saglyk sizge tileýbis. Biziň işraşuwybız birinçisi hem soňgysy bolmasyn. Rahmat ýolsun. Rahmat.